Hayırlı irte, efirde Başkurtistan haberdari Tura efir studiyasında Flora Murzina. Иң бәхетле елдарым. Башкортостан башлыгы вазифасында хезмәт иткән 5 еллык эшмәкәрлегенә Ради Хабиров шундай баһа бирде. Республика көне уңаеннан үткән тантаналы йыелышта төбәк итәкчеһе гомерен Башкортостан белән бәйләгән һәр якташка рәхмәт белдерде. Дәүләт концерт залыннан хәбәрсебез Нәфисә Кенябаева репортажы. Башкортостан Республикаһының 33-нче туган көне һөйнесен уртаклашырга Өфөгә тугандаш Абхазия һәм Беларусь республикалары вәкилләре килде. Ради Хабиров без был дуслыктың кыйммәтен һәм төбәк-ара хезмәттәшлектең кадерен беләбез дип белдерде. Абхазия президенты Аслан Бжания явап сүзен башкорт телендә башланы. Хурматлы элташтар. Республикалар арасында икътисади һәм мәдәни хезмәттәшлекте Агыйдел яры буенда төзеләсәк каланын адыһындандырасак. Беларусь сәнәгатьчеләре белән дә Башкортстанды эшлекле мөнәсәбәттәр бәйләй. Рәсәй төбәкләренең сәнәгать сәясәте рейтингында Башкортостан 3 ел рәттән алдынгылар исемлегендә. Бұл күрһәткескә икътисадтың тотыруклы үсеше лә төбәктең инвестицияләр өчен уңайлы дип танылуы йогынты яһай. Сәнәгатьтә җитештерү күләме 13,6%-ка күтәрелгән. Үткән 5 ел кыланышларына йомгак яһап Ради Хабиров Башкортостан халкына рәхмәтен білдірді. Эти годы стали самыми счастливыми в моей жизни. Потому что в это непростое время для республики я был со своим народом. Все силы и энергию я приложил к тому, чтобы сделать наш родной Башкортостан одним из ведущих, крепких и процветающих регионов нашей страны. Благодарю жителей республики, избравших меня и доверивших вести Башкортостан в эти годы. За поддержку, терпение, патриотизм, любовь к родине и трудовые свершения. Арабызда иң яхшылар әле унда махсус хәрби операция биләмәһендә Рәсәй һәм хакыйкать өчен көрәшә тине Ради Хабиров. Башкортостан башлыгы дәүләт бердәмлеге хакындагы якташларга ярдәмды артабанда күрһәтәсәкбез дип ышандырды. Яугирләрнең куәтен рухи яктан ныгыткан дини остазларды Ради Хабиров Григорий Аксаков орденнары белән бүләкләне. Башкортстан ягыннан ярдәм башка өлкәләрдән, башка республикаларга караганда ла махсус хәрби операция иң күп ярдәм Башкортстандан. Бөтенләй исләр китеп аптырап һөйләләр хатта Мәскәү өлкәсенә килгән солдатлар да улар да безнең батальонда хезмәт итәләр, улар да шак каталар. Нисегендә Башкортстан бөтенләй ибәрәләр, эшелон, вагон хымактагы фуру безгә ухатын бу килетмәй. Һәм безнең солдатлар үзләренең гуманитар ярдәмгә килгән нәмәләр белән хатта бүлешәләр. Ил өчен хәл иткес осырда Башкортостан ышаныслы тыл ныгытып төбәк үсешендә хәстәрләй. Республикала халыктың тормыш кимәлен яхшырту яһәтеннән дә байтак эшләр башкарыла. Турлак төзелеше арта, һаулык хаклау, мәгариф өлкәһендә ыңгай үзгәрешләр күзәтелә. Фәндең үсешенә булышлык ителә. Бүгенге көндә әйтергә мөмкин, безнең республика алга бара. Мин әйтәм, уйлайм инде алда еще үзгәрешләр булыр. Мин ул үзгәрешләрне теләйм тизрәк булсын. Киләсәктә башкарагы эшләр җитерлек. Республика башлыгы башкалабызның 450 еллык юбилеена әзерлек барышы турында хәтергә төшерде. Өфөлә Олимпия кимәлендәге спорт объектлары корыла. Кала урамдарының тарихи йөзе киң күләмдә яңартыла. Барыһы ла тыныс, уңайлы, тату тормыш хакына. Башкортостан илендәгән азат халкымадан Рәсәй менән бөек бердәмлектә сәскәт Башкортостан. Бүген Башкортостан халкы хакыйкать, гаделлек һәм тыныслык хакына берләшеп, һәр вакыттагыса милләт-ара һәм конфессия-ара теләктәшлек өлгеһен күрһәтә. Ватандашларыбыз туган якка һөюен, тарихка ихтирамын һәм йолаларга тогрылыгын һүз менән түгел, хезмәт менән исбатлай. Нәфисә Кенябаева, Рамзил Михранов, Зарема Хисмәтуллина. Хәбәрдар Башкортостан. Башкортостанда республика көне киң билдәләнде. Байрам сараларында катнашу өчен Рәсәй хөкүмәте вице-премьеры Александр Новак, Белоруссия премьер-министры Роман Головченко һәм Абхазия президенты Аслан Бжания килде. Хәбәрсебез Альбина Зайнетдинова сюжеты.
Башкортостанга республика көне уңайынан байрам сараларында катнашырга килгән Беларусь делегацияһы республика итәкчелеге менән осрашты. Яктар хезмәттәшлек мөмкинлекләре турында һөйләште. Быел 7 ай эсендә генә ике республика араһындагы товар әйләнеше 179 миллион долларга еткән. Өфөлә Коминтерн магазины асылды. Башкорт одын гомерлелеге программаһы эшләй. Республикабызга Беларусь зубрлары килтерелде. Роман Головченко белдерүенчә, Башкортостан менән мөнәсәбәттәр Белоруссия өсөн айырыуса мөһим. Ул Башкортостан халкын республика көне менән котлана һәм төбәктең сәскә атуын теләне. Шулай ук яктар яңа проекттарды тормышка ашыру турында һөйләште. Дойти до уровня товарооборота в $1 миллиард США. Такой товарооборот у нас есть только 6 пока регионами Российской Федерации. Значит, и это действительно серьезная задача, которую мы должны выполнить. И Башкортостан должен стать, как минимум, 7-м регионом, с которым и для этого абсолютно все заделы есть. Сегодня на совещании, в ходе сейчас встречи и в тет-а-тет, и сейчас мы договорились о следующем, что мы до декабря этого года наша сторона представит белорусской стороне. Белорусская сторона представит предложения новые предложения, куда мы будем двигаться в совместном развитии, куда мы будем инвестировать, какие предприятия создавать, где будем теснее сотрудничать. Это огромная сфера. Это та же машиностроение, это технология аграрного производства, это и гуманитарное сотрудничество, и туризм. Это все вместе будет большой документ. Я полагаю, что мы его потом актуализируем, и это будет уже следующим этапом, который даст новую волну отношений Республики Беларусь. Хәтерегезгә төшерәбез, күптән түгел Сухумида Абхазияның еңеү көне һәм буйындырыкһыҙлығының 30 йыллығы уңайынан үткәрелгән сараларга республика башлыгы итәкселегендәге Башкортостан делегацияһы барып кайткайны. Абхазия президенты Аслан Бжания менән осрашуда бердәм проекттарда артабан үстерү турында һүз барды. Был юлы Абхазия башлыгы үзе рәсми эш сәфәре менән Башкортостанга килде. Тәүдә Ради Хабиров һәм Аслан Бжания Шәйхзада Бабич һәм Салават Юлаев һәйкәлдәренә сәскәләр һалды. Республика көнендә Башкорт һәм Абхаз халыктарының дуслыгын сагылдырусы колоннадага нигез ташы һалынды. Арт объект Өфөнең яр буенда урын аласак. Үҙенсәлекле колоннаданың бейеклеге 12, оҙонлығы 30 метр буласак. Сегодня мы сделали еще один шаг для того, чтобы мы стали ближе. Я с большим удовольствием сегодня приехал к вам, в вашу замечательную республику, для того, чтобы принять участие в этой церемонии. И для абхазов, и для наших братьев башкир появится любимое место, появится еще одно символическое место, которое будет вызывать положительные эмоции. Хуңынан республика башлыгы Ради Хабиров менән Абхазия президенты Аслан Бжания журналистларның һораударына яуап бирде. Мы сейчас работаем над тем, что набережная наша становится действительно такой, знаете, набережной дружбы в сердце Евразии, мы так ее называем, и мне предлагают ее назвать. Поэтому это вот как раз первая такая точка интересная, небольшой островок Абхазии, мне кажется, будет приятно. Но важно другое, конечно, это символ, важно реальное сотрудничество. Мы всегда в сотрудничестве с другими государствами исходим из интересов экономических и наших жителей. На данный момент, Аслан Георгиевич, спасибо большое. Мы действительно быстро, ваши коллеги, отработали. Туда первая группа ветеранов, наших пенсионеров по программе «Башкирское долголетие-Абхазия». Вы знаете, у нас есть «Башкирское долголетие-Беларусь». Поехали. Это как бы первые ласточки. Посмотрят, приедут, скажут нам. По линии нашего правительства перевели переговоры по обмену продуктами питания, потому что сельхозпродукция Абхазии является и востребованной, и качественной, и понятной, и любимой нашими жителями. Поэтому эти процессы идут. Конечно, экономическое взаимодействие имеет огромное значение. Ваша республика в этом смысле очень развитая. Мы здесь имеем несколько точек соприкосновения. Есть чем обменяться. Вот сегодня Ради Фаритович рассказывал о том, что по программе, которая реализуется, первые 50 человек поехали отдыхать к нам в Абхазию. И, конечно же, другие направления тоже будут развиваться, потому как это очень интересно, потому что это выгодно и народу Абхазии, и жителям вашей замечательной республики. Абхазия менән Башкортостан төрле өлкәләрдә хезмәттәшлек итәргә килеште. Буның өчен дус республикаларның мөмкинлекләре лә бихисап. Альбина Занединова, Азамат Ахмадишин, Салават Валиев, Хәбәрдар, Башкортостан.
Үфіләге Совет майданында Шаймұратов отрядына бағышлау тантанаһы өтті. Республика мәктәптәрінің 905 оқушыһы яш Шаймұратов суантын берді һәм отрядтардың рәсми гимны деп танылған Шаймұратов генерал ерін башқарды. Яш Шаймұратовсыларды тарихи күндәрі менән республика башлығы Ради Хабиров тәбрикләне. Я сегодня хочу обратиться к мальчикам и девочкам, которые учатся в шаймуратовских классах. Вам, ребята, выпала честь стать частью школьного коллектива, который носит имя легендарного комдива. Минигали Шаймуратов, как и все вы, рос обычным парнем, но всегда много трудился и упорно шел к своей цели – стать верным патриотом своей родины, мужественным ее защитником. Вы тоже должны хорошо учиться и стремиться стать лучшими и идти к высоким целям. Быть патриотом России, защитником истории, культуры, славных традиций – это все должно стать вашим жизненным принципом. Будьте достойными сынами и дочерьми родной республики. Тантананың почетлы қонақтары генерал Шаймұратов һәйкәленә сәскәләр халды. 112-нче баш каф дивизия командиры һәм оның батырлыгы ватанды һөйү һәм һаклаудың сагы үлгеһе. Яш Шаймұратовслар ватан һаксылары юлаһын тугры дәвам итә. Бүген улар үзеңенә Башкортостандың ысын патриоттары булырга һәм легендар комдивтың истәлегенә тап төшермәскә дигән улы яуаплылык ала. Мәгълүм булуынса, Рәсәй геройы генерал-майор Миңлегали Шаймұратов исемендәге класстар Башкортостан мәктәптәрендә 2020 елның көзендә республика хөкүмәте карарына ярашлы тупланды. Кадет класстары легендар комдивтың истәлеген мәңгеләштерү, яшь буында илһөярлек рухын тәрбияләү максатын куя. Гадәттәге мәктәп программаһынан тыш улар өстәмә дәресләр ала. 2020 елдан Шаймұратовслар хәрәкәте тотуш республика күләмендә киң тарала. Быелгы уку елында Рәсәй геройы генерал Шаймұратов исемендәге класстарның исәбе 200-гә итеп, укучылар саны 3500-дан ашты. Біздің гимназияла Шаймұратов класстары дүртәу. Быйыл мына бұл уку елында біз 1-5 класс Шаймұратов класстары астық. Бик әудем балалар, бик әудем ата-әсәләр бұл класстарда біздің гимназияла дәрестән тыш дәрестәр үткәрелә. Бесплатный системалар, строевая подготовка, огневая подготовка һәм төрле экскурсиялар. Біздің Акбудат ипподромынан килешү бар. Балалар шунда Акбудат ипподромында аттың менән атман нисек булышырга өйрәнәләр һәм башка төрле кәрәкле балалар өчен төрле саралар. Урал волейбол клубы яңы мезгилгә әзер. Волейбол буенча Рәсәй Суперлигаһының 2023-24 елгы мезгиле тиздән башлана. Буга тиклем команда мезгил алды турнирларында катнашкан, яңа уенчылар менән тулыланган. Быел клубтың яртыһы тиерлек алмашынган. Башкортостанга 2 ситил легионеры килә. Улар Сербия һәм Иран йылма командаларынан. Капитаны итеп билдәле волейболчы, Олимпия чемпионы Александр Будько һайланган. Ошо хакта яңа мезгилгә багышланган матбугат конференциясында билдәләнде. Первостепенная задача – это плей-офф, это 8. Мы в том году, к сожалению, по силе должны были там быть, но обстоятельства сложились таким образом. В этом году мы хотим это положение исправить и попасть в 8. Но в 8, как события будут разворачиваться, мы по ходу увидим. Но хочу сказать так, что если брать, анализировать, взять сейчас посмотреть, какие команды в том году как играли, 1 4 очень сильный состав, с которым мы однозначно будем играть, безусловно, стараться. Вот. Но это элита. А вот за 5 место, я думаю, будут бороться 6-7 команд. 6-7 команд. Вот где мы здесь будем, время покажет. Несмотря на то, что это будет мой 20 или 21 сезон в Суперлиге, вот,
удавалось, к сожалению, посмотреть Уфу детально. Все это было из окна автобуса, там отель и так далее. Сейчас у меня было достаточно времени, знаете, мне очень нравится. Я очень удивлен, и очень красивый город, хорошие люди. Холодно? Да нет, не холодно. Спрашиваете, холодно ли в Уфе? Я думаю, что погоду прежде всего люди делают, и настроение людей. Неважно, где ты находишься, вот здесь улыбчивое приветствие, добродушные люди, то, что бросилось в глаза, первое впечатление. Быйыл Рәсәй кимәлендә югары кимәлдә уйнаган Башкортостандың беренче волейбол командаһы оештырылуга 40 ел. Ошо уңайдан Урал волейбол клубы системаһы декабрьдә балалар, ветерандар арасында турнир «Йондыздар» матчы узгарырга йыйына. Шулай ук төрле күңел асу саралары була. Урал волейбол клубының Өфөләге барлык уеннарын Башкортостан 24 телеканалында тура эфирда карарга мөмкин. Хәбәрдар сыгарылышы тамам, артабан эфирда хәерле иртә республика тапшыруы. Мин һезгә уңышлы көн теләп хушлашам. Исән һау булыгыз.